Шундый билги бул. Мин дә күреп алдым. Бер дә җиңел түгелдер шын фикси булулар. Кирәк бит күпне белергә, кирәк алтын куллар. Кирәк бит күпне белергә, кирәк алтын куллар. Кирәк бик күпне белергә, Кирәк алтын куллар. Унитаз. Эй, Димдимыч! Унитаздагы суны эчәргә ярамый. Мин эчмим. Юынасың мәллә? Юл инде, юанмыйм. Ник алайса эченә кереп киттең? Унитаз ватылган ахры. Туктаусыз су агып тора. Шуннан? Ничек инде суны саклап тотарга кирәк? Симка, үзең миңа шулай дип әйтәйдең бит. Дөрес, Димдимыч, су кирәкмәгәнгә агып торырга тиеш түгел. Тик унитаз ватылмаган. Нәрсә алайса? Аның багы ватылган. Унитазларның барысының да диярлек багы бар. Аңарда су җыела. Кирәк чакта аны унитазга агызып төшерәләр. Су бакка калкавыш куелган кран аша килә. Калкавыш су белән бергә күтәрелә. Су кирәгенчә җыелгач, ул кранны ябып куя. Кайвакыт кран я калкавыш ватылырга мөмкин. Шуннан су бакка ага да ага. Артык су бактан унитазга агып тора. Безне монда кет. Опа! Ух, син! Кара нинди матурлык! Ха! Бар да аңлашылды. Күрәсеңме? Без басып торган калкавыш ычкынган. Шуңа күрә краннан су агып тора. Күрәм, ә менә моннан артык су унитазга агып китә. Я, ничек анда? Калкавыш изелгән! Төзәт аласызмы? Юк, әтти бусан башка төзәтеп булмас. Без аны чакырып киләбез. Ә син, Димдимыч, ишек артында сагалап тор. Алайса без баг эчендә булган чакта берәрсе килер дә суны агызып безне юып төшерер. Кая? Канализацияга. Аннары хуш, Димдимыч, мәңгегә. Канализация – ул җир астыннан сузылган турбалар. Анда раковиналардан, унитазлардан пычрак су һәм бүтән сыек юынтык агып төшә. Алар турбалар буйлап чистарту корылмаларына эләгә. Ә чистартылган суны елгага я диңгезгә агызалар. Элек канализация булмаган чакта кешеләр төнге чүлмәкләрен урамга тәрәзәдән генә түккәннәр. Ай-һай, шәһәрләр сасы искә баткан булган. Ул истән канализацияда әллә ни коткармаган. Заманча унитаз барлыкка килгәч кенә бу мәсьәләне хәл итә алганнар. Унитазда су җыелып тора торган борылмалы турба бар. Шул канализациядагы исне игә үткәрми дә инде. Анда ярамый. Нигә дип сорама. Бу сер кусачка. Димдимыч, ашыйсыңмы? Юк, анием. Ә пәһләвә? Хәзер бер генә минутка сагалап тор. Юыну бүлмәсенә берәү дә кермәсен. Суны да төшермәсеннәр. Ай-һай, күпме су арамга аккан. Ярый әле күреп алгансыз. Димдимыч күреп алды. Ярый, эшкә тотыйк. Ватылса телевизор, телефон әгәр, тикшиләр һәр вакытта, ярдәмгә киләләр. Син бердә аптырама, алар булган чакта, яшәү җиңел түгел, тикшиләрдән башка. Йоклама, әйдә бергә, булсын хезмәт, булсын хөрмәт. Әтипус, тукта! Кусачка! Эй, кем анда? Мин Әти, унитазның суын агызма. җыенмадым да душка кермәкче идем. Ярый алайса, унитазга гына тимә. Нишләгән ул? Ватылган. Кайда? Хәзер тикшерәбез. Тукта, агызма.
Нишләттең инде? Син бит, син... Эх. Моңсуланма. Без аны төзәттек. Сез монда? Сез бит канализациягә агып киттегез. Алай ук түгел. Безне Нуалик коткарды. Мине дә әти Димдимыч. Нидән шулай кәефең төште? Унитаз өченме? Ага. Борчылма, бар да тәртиптә, эшли ул. Чынлапмы? Мин аны тикшердем. Киттем, мин дә тикшереп килим. Мультипликацион фильм Халкыбыз мирасы студиясендә тәрҗемә ителде. Кемнәрсең ул фиксиләр, әйдә